Идән дә йодым, тауық сауытта ашарға пішірдім. Иртәрәк керек иді. Үйленерге, ижат итерге қымашаладылар. Қара ділде ұшам. Мен сутларына закон рәушінде жеңдім. Менің исемде болған жырларны сатып ери. Үз тұрмышымда мына шу айтып ұлтырым деп уйламаған. Жай бойы теге шестерканы болгарка белән кистем. Қазақстанның элекке министр оборонасының телефон номері бар. Сәлем достар, менем исемім Айгүл Бұрханова һәм сіз келді кетті шоу тапшыруының яңа шығарылышын қарайсыз. Бүгін бізде қонақта яш жыршы, ут егет Айдар Рақипов. Сәлем, Айдар. Айдар Рақипов, татар эстрадасының қызыл дипломлы жыршысы, яш қызларның крашы, спортшы егет, саяхат итәргә ярата, Суқияр йолдызлығында туған. Ничек хәлләрегез? Сәлем, Аллаға шүкір. Үзегез? Аллаға шүкір, рәхмәт, бик зур. Айдар, нинди яңалыклар белән яшисең бүгенге көндә? Яңалыклар зурдан, әлбәттә инде. Сәнгатьтә без яңа җырлар иҗат итәбез. Концертларда йөрибез, чыгыш ясыйбыз. Үземнең шәхси концертларым әзерләнәм. Шушы тирәдә йөрибез, гомумән алганда. Кайнап яшисең инде, димәк. Шәп, әйбәт яңа җырлар булыр микән киләчәктә? Ниндиләр чыгачак? Мин инде үземә сүз бирдем. Ай сайын бер җыр, яңа җыр чыгарып торырга. Ничек килеп чыгыр? Ярый, без яңа җырларны көтеп калырбыз. Мен шундый моторны да күчәбез синең белән кагыйдәләргә. Син кагыйдәләрне сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслеккә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең ике подсказкаң бар. Беренчесе, дустыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа мотор итеп күз кыссаң, мин ике дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Менә шундый кагыйдәләр әзермесең? Әзер. Киттек, алайса башлыйбыз. Беренче сорауга күчәбез. Ярамый грамда 2016 елның 7 февралендә куелган фотосурәттә нәрсә бар икән, нәрсә сурәтләнгән икән анда? Синең җавап вариантларың экранда. Волейбол тобы, пульт, микрофон яки болыт. Волейбол тубы дип алыйк. Алдык җавапны Беренчесе булсын. һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Пульт? Анда пульт иде, анда синең тарихында язгансың. Аңладым, Сен хәтерлисең әле постны? Мен кирткәнем хәтердә. Нәрсә булды? Гомумән ул шурда, ул вакытта, әле ул бит ярамый грамның башланып кына килгән вакыты, анда без бөтен нәрсәне куядырык. Нәрсә менә күзебезгә күренә, барысын куядырык. Минем өчен ул бик тә кызыклы булды, чөнки аны әтиенде шулай итеп. Анда батарейка бәләкәй булганмы, бәләкәй батарей куйганмы, зур урынына кагазлар белән кысып шулай итеп үзенчә инде ул шушы чыккан шушы ситуациядә. Монда кагазлар бар, мин сиңа хәзер күрсәтәчәкмен шулай, сезнең монда экранда чыгачак. Кагаз да бар монда болтиклар да бар шикелле. Нәрсә генә юк анда? Әле ул пульт ничек эшләгән? Менә бу нәрсә әйтәсем килә. Әтиенде теге, ул бит инде теге шыр замандагы кешеләр, алар менән нидә ситуациядан шулай итеп чыга белгәннәр. Бер нәрсәдә теге кул астында нәрсә бар, шуларны кулланып, бу инде бер яктан безгә карата, ничек тә булса, үрнәк бирү, өйрәтү, менә балалар ташламагыз дип. Менә булай да эшләп була, әле ситуация булай чыгып була дип әйткән сүзендә дөрес. Без синең белән рәхәтләнеп күчәбез. Дөреслеккә гамәлгә. Нәрсә сөйләбез, дөреслек булмы? Дөреслек булсын. Дөреслек булсын. Сөйләдек, дөреслекне. Син кызларның крашы. Сине хатын кызларда, яшь кызларда карый, апалар да тыңлый, әйме алар сине барысы да бик ярата. Ләкин инде син хәзер буйдак түгел. Ләкин популярлыгың бар. Менә бу ике нәрсә, ике параллель барган нәрсә сиңа авыр түгелме? Өйләнгәченнән шундый уйлар тумадымы? Иртәрәк чыктым бугай, әле популярлыгым артагына бара, ни өчен чыктым икән? Дигән бер килмәдеме? Иртәрәк түгел инде. Кызларга килгәндә, кызларына түгел инде, гомумән алганда гүзәл затлар дип әйтик. Гүзәл затлар. Аллаһка шөкер, тыңлыйлар, бүгенге көндә комментариялар язалар. Өйләнгәнче
Инде концертлар барышында мен сөйлейдім өзімнің историяны. Мына концертқа шығып кеткенде, ол дұрыслық концертқа шығып кеткенде әти білән әнинде һәр вакытта да термоста шейләр жылтып, миңа әзерләп, ашарға жылтып әзерләп җибәрә иде. Әлбәттә инде теләкләре булгандыр инде һәрбер өйдән чыгып киткән вакытта инде улым инде дә берәрсен алып кайтмас микән ди. Шуңа инде шушы хыял белән яшәгәннәрдер. Менә 35 яшькә җиткәч, Аллаһка шөкер, өйләндем. Соңмы яки иртәме дигән сүз, мин уйлыйм, һәр нәрсәнең барыбер да үз вакыты. Үземнең вакытымда өйләнгәнмен. Аллаһка шөкер, инде хәзер акыл белән икенче караш белән матур гына яшәп ятабыз. Һәр нәрсәнең үз вакыты. Аллаһка шөкер. Кимегәнме, күбәйгәнме дигән сорауга кызлар дип миңа элек тә бер төрле язалар иде. Хәзер киресенчә күбрәк миңа апалар яза инде. Әбиләрем, апаларым. Хөрмәт иткә. Шуны әйтәсем килә, бүген көндә арты яшьләр күбрәк хәзер. Менә мин дә шуннан чыгып әйтәм. Чөнки яшьләр крашы дип әйтәм бит, мин аны булай гына әйтмим. Краш дип инде. Краш инде, ладно. Краш булсын. Шуңа күрә бүген көндә Аллаһка шөкер барсы да яхшы. Кызларның игътибарын ничек кабул итәсең? Алар бит күбәү, алар барысы да язалар. Инде синең шулай хәләл җифтең аңа ничек карый? Бәлки көнләшә. Хәләл җифтем бит инде белде бит инде кемгә чыгасын. Ул гомумән танышкан вакытта, шырда ул мине җырчы икән белмәгән. Шуңа күрә бер яктан менә аны әнисе әйткән инде, минем фотограф хатын. Шуңа әнисе әйткән дә, кызым бар, төшереп кайт инде дип. Менә шуга килде дә. Төшереп кайтты да, һәм килен булып төште. Килен булып төште дә. Менә сезне юлларыгыз кушылган инде шулай иттереп. Тагын бер сорау мына калды, әйме. Син инде күп тормышыңны буйдак иттереп үткәрдең. Инде хәзер өйләнгәч, үзеңне ничек тоясың? Нәрсәдер бәлки үзгәргәндер? Авыр гына сылап куйды. Нәрсә икән? Беренчедән, бераз авыррак иде, чөнки чынлап та мин бер кеше булгач, бер бала булгач, ул үзенең теге 35 ел буе өйрәнгән бит инде. Моның инде булды бераз теге. Минем яклап теге күреп өлгермәгән чаклары булды. Теге ясаган, мин үзем дә ашап торам да. Нишләп мине дә чакырмаган дип. Тукта, син бармыни әле монда? Шундыйрак теге булды инде вакытлар. Хәзер Аллаһка шөкер өйрәнеп киләм. Аның нәрсә братчиксы бар. Киресенчә, алар икәүс. Алар инде өйрәнгән, теге ничек тә булса, теге бердән бергә булып, ул ясаса, миңа да ясый. Иртән тәмле итеп ашарга пешерә. Теге креветкалар белән бутербродлар эшләп, мин бүген дә менә шулай итеп ашап пешереп киттем. Рәхәт инде, Үзенә күрә рәхәт. Аллаһка шөкер. Иртәрәк кирәк иде өйләнергә. Дисәм дә инде менә 35 яшымда очратканмын, нәрсә эшлисең. Аллаһка шөкер. Ничә ел сезнең белән йөрүштегез? 1 елга тулмады. Мин 1 елга якын аның артыннан йөрдем дип инде, йөрдем була инде. Шулай булсын инде. Мин аны чакырайдым, ул чыкмый иде. Шаптыртты. Мин гомумән алганда алайтып бер кемнең дә артыннан теге йөргән юк иде. Кызык инде чакырам, мин дә 9-да гына бушыйм ди эштән, 8-дә генә. Мин инде теге акыллы кеше буларак, ничә инде кешене әти әйтмешә, кеше баласын яфалама. Кеше баласын төнге 10-да чакырым инде кайдыр, әйтә йокласын димен инде. Бу өйдә ятканда да шулай итеп мине ипләп кенә, Карамыны. Хәйле бу синең хәйләгә. Аннары ул бит инде фотодан тыш тырнак ясый. Маникюр дигән. Маникюр. Аның үзенең салоны бар. Мин дә язылдым маникюрга. Маникюрга язылдым да, ул әйтә, иптәш кызыма язам ди. Анда бит беренче кыз. Үзенә аласы килмәй инде. Әйтәм, миңа бүтән кеше кирәкми, мин синең янга киләсе килә. Эше тырнак булгач, ул миңа теге
кире теге отказывать ите алмый. Чөнки аның эше ул. Әйе, син аңа язылдың, син аңа язылдың. Аңа язылдым, бардым, менә шулай итеп утырдым. Гомумән алганда үз тормышымда менә шулай итеп утырырмын дип уйламаган идем. Теге бер якта кырыйдан карасаң кызык. Әйе. Маскиялар бит. Әйе, Шулай әйе. итеп карап утырдым, сокланып 1 сәгать буе. Аннары инде кайтып киттем шундый. Анан эше белән сокландыңмы? Дәртле шундый. Әйе, бик тә уңайлы, чиста шуңа аннары чыга башлады инде ипләп кенә. Аннары чыга башлады инде. Хәзердә синең маникюрыңны ул эшлиме? Юк инде, үзем кисеп куям да ул әйтә, дөрес кисмәгәнсең дип. Без бит инде өйрәнгән теге. Ир кешеләр кисеп куябыз да шуң белән чистартабыз да булды. Нәрсә белән, сабын белән юабыз да. Әйе. Шул бит инде безгә әллә нәрсә кирәкми. Шулай инде. Әйе. Шәп. Шундый рәхәт сезнең мәхәббәт тарихыгызны тыңлау, ишетү. Әмма инде шулай ук матур итеп барсын. Без күчәбез киләсе сорау. Күптән түгел генә синең бик матур җырың чыкты. Сөйгәнем дип атала алаймы? Әлеге җырның дәвамлыгы нинди икән? Гомумән бу җырга килгәндә син аны хәзер атыйсың сезнең туйгызга матур җыр дип. Әйме, син шулай итеп позициялисең, әйме? Шулай килеп чыкты. Үз вакытында никахка багышланган мин син икән җырын иҗат иткән идем. Сюрприз буларак. Әйе. Бу җыр теге туйга багышланган түгел ул. Безнең туйга багышланган түгел. Әйе. Аны кешеләр ишетеп, менә беренче биюгә бик тә матур җыр дип инде шулай итеп чакыра башладылар. Менә вакыты Әле күптән түгел генә чыкты бит. Беләсезме, Ул җырлар. ул бит ул без эшләгән вакытта ул җыр ничәдер минутта, ничәдер ул менә шулай итеп варьироваться итеп йөри ул. 3-15 булсын. 3-15 булсын. Алдык җавапны. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Яра. 3:20. Шулай булды. Әйе, 3:20 секунд бара ул. Гомумән дөрестән дә бик матур җыр инде. Рәхмәт. Шундый миңа калса ул җырга шундый матур бию куеп була. Гомумән төрле матур, зәвыклы җыр ул менә. Ярый, без синең белән күчәбез дөреслеккә кәгъмәлгә. Нәрсә сөйләбез Дөреслек булсын инде. Тагын бер дөреслек. Киләсесе гамәл. Аралашыйк әлегә. Ярый. Барлык кешеләрне, халыкны тетрәндергән дә, уйландырган да сине шундый сорау булыр улаймы? Вакыйга дип әйтим. Син татар эстрадасыннан китеп тордың. Һәм бу бәйле синең әлбәттә мин бу сорауны сорыйм инде елмаеп куйдың. Тагын сорыйлар инде. Бу нәрсә белән бәйле булды һәм гомумән китәргә кирәк идеме? Иҗат итмәскә кирәк идеме? Син бит 2 елга китеп тордың, әйме? 2-3 елга. 2 елга якын. 2 ел дип алыйк. Әйе. Китеп тордың дип үзенең булды инде сәбәпләре. Югалдың. Әйе, син югалдың, аның сәбәпләре нәрсәдә икән? Сәбәпләре бу теманы күп тапкыр күтәрделәр инде. Продюсер белән судлашып йөрдек шушы 2 ел дәвамында. Елда күпме ничәдер ай инде, 2 ел булсын. Һәм шул вакытта мин инде мәҗбүр булдым гомумән алганда иҗат белән шөгыльләнмәскә. Ничек тә булса теге булды инде шундый вакыт, теге җырлар эшләсе килмәгән, ничек тә булса бераз китеп торасы килгән чаклар булды. Иҗат итмим дигән нәрсә, ул синең теләгең булды. Сине миңа сиңа иҗат итәргә ярамый дип әйтмәделәр. Иҗат итәргә ярамый дип әйтмәделәр. Иҗат итәргә кымашаладылар. Шуны әйтәсем килә, киртә куйдылар, ишекләрне маташтылар. Бу продюсер аркасында. Әлегә әйтмим кемнең аркасында икәнен, гомумән алганда. Теге мин беләм кемнәр шулай эшләгән, исемнәрен беләм. Алар берничә кеше.
шушындай вакыйга булды. Теге мында кертмей, тегендә кертмей, шундай булды инде вакыты. Шул бүгенге көндә Аллага шөкер барысы да яхшы. Әйбәт, судлар бетте. Син җиңеп чыктың. Мин судларны закон рәвешендә җиңдем. Закон минем яклы булды, Аллага шөкер. Аннары мин аны үзем судка бирдем. Бүгенге көндә ул инде миннән качып йөри, бераз шулай дип әйтик. Әлеге продюсер белән язылган җырларың синең хокукыңдамы? Син аларны әлдә җырлый Ул аласың? эшләгән, шушы чорда эшләгән җырлар, Әйе. анда бар список бар. Әйе. Ул аның өстендә калды. Мин ул җырларга берничектә теге Тия алмыйсың. тия алмыйм гына түгел, мин тимим да аңа, ул теге кирәкми ул Тиясең дә миңа. Әйе, нәрсәгә инде ул? Ул эшләгән кирәк икән, үзе теге нәрсә эшләс килсә эшләсен. Әле теге шунысы кызык, минем исемдә булган җырларны ул сатып йөри. Менә сиңа мә. Ә ничек инде аны сата ала? Шундыйрак нәрсә бар инде, бер кызыклы ситуациялар Ул аны булды. сата алмый бит. Ул бит синең хокукыңда. Ничек әйтим инде? Авторлар белән килешмә төзегәч, Әйе. ул инде алардан выкупил микән, мин аны әйтә алмыйм. Киресенчә сатып алган микән. Кайбер, шуны әйтәсем килә, кайбер җырларда минем дә бар нәрсә документация, Әйе. һәм аныкыда бардыр, анысын әйтә алмыйм. Син беләсең инде. Шул. Кайбер җырчылар әйтә инде, бу җыр бит синеке ди. Әйе, әйтәм, минеке. Ниндидер монда аңлашылмаучанлыклар, әйме, әле ачылып бетмәгән сорауларда бар шикелле. Әле инде син безгә генә ачмыйсың, сиңа барысы да ачыкмы? Мин барысын да беләм, кем аша эшләгән, ничек эшләгәннәрен, аны инде нәрсәгә инде теге әйтеп утырга. Ярый. Рәхмәт, бик зур шундый ачык иттереп җавап бирдең. Бар сорауларыма да без синең белән күчәбез киләсе сорауга. Мин шундый бер кызыклы төркем күрдем, әйме синең ВКонтакте социаль челтәреңдә. Син Джастин Биберның төркеменә язылгансың. Әйе. Икән. Һәм әлеге төркемнең исеме нинди икән? Хәтерлисеңме икән син аны, юкмы икән син аны? Джастин Бибер Fever, All About Justin Bieber, Justin Drew Bieber. Әйдә, кыйык атып туры. Әйдәгез, булсын икенче. Икенче. Justin Bieber. Әйдәгез булай эшлибез. Әйдә. Менә булай итеп эшлим дә, һәм ике дөреслекне алып атыйк. Ярый, без алып атабыз. Әйдәгез. Әйе, беренчесен һәм дүртенчесен. Кала безнең икенче яки өченче. Икенче булсын. Икенче булсын. Justin Bieber Fever алабыз. Әйе. Нәрсәдән аңлатайдыр инде ул? Бу аңлата авыртуны. Авыртуны. Fever это да. Тегесе нәрсә? All About Bieber'мы? Ансы все о Джастине Бибере. Булсын тогда өченче. Алдык өченчене. Әйе. Алдык өченчене һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Дөрес. Монда без белән. Шәп. Ярый, дөрес җавап алдык. Инде кагыйләргә без таянсак, без синең белән киләсе сорау күчәбез. Без сиңа хәзер фотосурәт күрсәтәчәкбез. Әлеге фотосурәттә нәрсә яшерелгән икән? Кыш бабай, кар кызы убырлы. Бу синең чыгышың. Монда син хәтерлисең, әйме? Әйе, мин монда гран-при алган идем. Бу Нур театрында узды. Уфада. Азамат исемле җырны җырладым. Әйе. Якын айтмыйм. Юк. Шулай гына калсын әле. Кыш бабай түгел булырга тиеш түгел аны. Кыш бабай, кар бабай. Булсын түгәрәк җыелган. Кар бабайны аласың. Әйе. Алдык җавапны. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Дөрес, кар бабай. Әйе. Афәрин. Рәхәт, ярый, без синең белән дөреслеккә гамәлгә күчмәбез, күчәбез киләсе сорауга. Миңа ошый бу сорау, мин бу сорауны бик яратам. Синең клибың бар. Һәм ничә кызанда бит. Әйе. Каян белдең син аны? Бабёнки авылында ничә кыз бар иде синең клибыңда? Аңладым. Шундый кызык булып китте әле миңа. 11, 12, 13 яки 14 микән?
Хәтерлисеңме бу съемкаларны? Мен бу клипның эчтәлеге шундый кызык. Син монда килеп керәсең авылга, сине таксист калдыра авылның башында, мин анда кермим дип әйтә алаймы? Һәм инде без аннан соң ачыклана, ни өчен анда керми? Анда кызлар гына яши. Миңа дус җегетләр, гомумән алганда ир-атлар, бу авыл кайда ул? Әйтәр безгә дә барып килергә иде. Әйе. Күпләр әйтә инде. Хатын табырга үзеңме? Күпләр әйтә инде, кара әле шушы хәтлем кызды янында булган. Ышаналар? Нишләп син ди шуннан берәрсен сайламаң дип. Булсын, 13 булсын. 13 булсын. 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 13 булсын дигән җавапны алдык, һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. 14 14-нчесе. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Синең хәзер инде вариантың юк. Синең белән ике тапкыр дөреслеккә сайладык. Инде хәзер сайлыйбыз, гамәл. Музыкага бәйләнгән ике биремем бар минем, әймәм. Шуның берсе рекорд дигән темага булыр, әйме. Аха группасының солисты бер нотаны 20 секунд сузган. 20 секунд рекорд булган, әйме. Хәзер миндә сиңа секундомер куеп, син бер нотаны сузачаксың. Кырыйдан тыңлаганда күпсыман. Күпсыман әйме? Булай 20 секунд нәрсә инде ул, уйлап 20 карасаң. секунд нәрсә инде. Сызалабызмы? Булай күп 20 секунд тыңлаганда. Яшо. Тыңлаганда күп шикелле. Хәзер мин сузмасам бит инде дөрес булмай бит инде бу. Белмим. Әйдә сызып карый. Синең җырыңнан бәлки берәр нотаны сине җырлыйсың да, мәсәлән, бер сүзне әйме, син шуны суза аласың. Мин сиңа секундомер куям. Әйдә, үзем куям. Үземә кызык. Киттек, ярый. Кайсы җырдан кара каласың? дөрелдәй башам. Что-то йөрәк дип 23 секунд. 23 секунд. Менә языгыз рекордлар, Гиннесслар рекордлар китабына. Всё. Айдар Ракипов безнең рекорд куйды. 23 секунд булды, әйме? Монда вибрато булды. Минем йөрәк итә башлады. Йөрәк син сикерә башлады. Теге 15 секундларында иде. Неужели бар җитмәсме 20 секундка? Корали, синең менә бу Значит, минем йөрәк бар. Әлбәттә, мин тере кеше. Димәк. Рәхмәт бик зур. Күчәбез киләсе сорауга. Татар эстрадасындагы кайсы артист белән синең гомуми язылучылар саны иң күбесе? Җавап вариантлары: Данир Сабиров, Гүзәл Уразова, Фирдус Тимаев, Илсия Бәдретдинова. Әле кешеләр барысы да бар. Гүзәл булырга тиештер дип уйлыйм. Алдык җавапны. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк шул. Менә Фирдус Тимаев белән бергә шашырак икән. Анда 56% дип хәтерлим. Сезнең язылучылар саны 1. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Нәрсә сөйлибез? Дөреслекме гамәл? Дөреслек сайлыйга. Әйдә, дөреслек сөйләгә әлеме? Гамәлләрегез сезнең йөрәгемне типтерә. Тагын берәр нәрсә куермын, нәрсәле книга рекордов Гиннесска. Бәлки кирип калырмын, әйме? Шулай. Гади булып калыйга. Татар эстрадасындагы артистлар пиар өчен нәрсә генә эшләмиләр. Әйме? Анда хупланган әйберләр дә булырга мөмкин, хупланмаган әйберләр дә булырга мөмкин. Элегрәк дип әйтим, бик элек булмаса да, әйме? Ничә ел? Артистлар танылыр өчен башка артистларның тавышына ошатып җырлыйлар иде. Мәсәлән, Салават абыйның тавышына ошатып җырлыйлар иде, һәм алар беленеп, популярлашып китәләр иде, әлеге артистларда. Синең тавышың Ришат Тухфатуллинны кынап ошаган. Син әлеге охшашлыкны сизәсеңме үзең? Сиңа бәлки әйткәннәре бардыр.
Минем Сылука исемле җыр бар. Әйе. Һәм әйткәннәре булды берничә кешенең менә шушы җырда бераз ошаган тембральный окрас бар дип. Әйе. Шуңа күрә кайбер моментларда бардыр. Чөнки гомумән алганда без Ришат белән теге кичкенәдән конкурсларда, бәйгеләрдә күрешеп, шулай итеп танышып китеп, бүгенге көнгә кадәр аралашып яшибез. Бәлки теге Уфада укып, Башкортстанда укып, бер белем алганга микән әйтә алмыйм. Шуңа. Син моңа үзең ничек карыйсың? Бар бит шундый, мәсәлән, уйлар, артист ул индивидуаль булырга тиеш. Артист ул беркемгә дә ошамаган булырга тиеш, әйме? Хәзер бит инде теге бүтән җырчыларга ошамыйм дип, мин бит инде булган Тавышын. Ходай Тәгалә биргән тавышны үзгәртеп, мин моңа ошасы килми, яки моңа ошасы килә дип ул бит эшләнми. Дисәм, кайберләр шулай эшлидер бәлки. Мин татар эстрадасы белән кызыксынмыйм, гомумән алганда җырчылар белән. Шуңа күрә һәр кешенең үз юлы, үз тамашасы бар, үз эшләре, үз хыяллары. Шуңа күрә мин теге начар дип әйтмим бу әйберне. Кемнекенә ошаса да, теге ничек кенә булса да, аның үзенең моңы, минем үземнең моң. Аллаһка шөкер, безнең моң бар. Дөрес, әйе, Аллаһка шөкер, моң бар. Ансын дөрес әйтәсең. Әйтсәләр инде менә моң юк. Нәрсә җырлап йөрисең, моңында юк дип. Анда инде бер хәл булыр иде. Инде пиарга килгәндә, гомумән артистларның реклама дигән бит инде бу пиар һәм реклама, әйме? Реклама ясавына ничек карыйсың син? Үзең реклама ясыйсыңмы? Үзем алай теге алып, менә каяндыр китереп чыгарып, минем гомумән андый кешеләрем юк. Теге сиңа язып биргән әйдә, ничек атала инде ул? СММлар дип атала. Әйе. Пиарчик дип аталам, белмим. Анда кешең юк. Әйе, теге менә шулай эшләргә кирәк, әйдәгез моның белән дип алай итеп эшләгәнем юк. Кирәк микән бу, яки кирәкми микән? Алар бит инде артистлар, мин нәрсәдән әйтәм, алар бит инде артистлар, алар блогерлар түгел мәсәлән, аларның беренче эше ул артист булу, җырчы булу, ләкин алар менә шул якка китеп, рекламаны күп ясый башлыйлар, менә шуннан әйтәм мин. Ул гомумән кирәк дип уйлыйсыңмы син? Мин бүтән җырчыларны әйтә алмыйм, ничек дөрес һәм аларны акылга теге өйрәтеп, акыл сатасым килми. Һәр кешенең үз тормышы, ашарга да кирәк, гаиләне дә киендергә дә күп инде. Тормыш булгач төрле хәлләр була. Үземә килгәндә, минем алай эшләгәнем юк һәм бүген көндә андый теге инструментлар белән кулланырмын дип уйламыйм. Бүген. Киләчәктә дә. Киләчәктә тормыш күрсәтер. Рәхмәт бик зур. Рәхәтләнеп җавап бирдең. Әйме, без синең белән күчәбез киләсе торга. Син элек үзеңнең концертыңа һәм җырларыңа да фильм төшергәнсең. 9 серияда, әйме? Концертка кадәр 3 көн дип аталган сериядә нинди мәкаль әйтелде икән? Ашы әйтми теше юк. Ашның майы бар, сүзнең җае бар. Сөяксез тел ни димәс, ятып калганчы атып кал. Ятып калганчы атып кал. Мин беләм аны кайда төшергән, кем әйткән. Алдык җавапны. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Дөрес ул. Дөрес ул. Дөрес. Ятып калганчы атып кал дип, анда синең продюсерыңны уйнады дип аңлыйм. Ул кешене, әйме? Әйе. Шулай дип әйтте шул. Ярый, рәхәтләнеп. Булган продюсер. Синең элекке продюсерың бу? Әйе. Аны теге шит кеше уйнамый демәк. Үз-үзен. Аңладым. Үз-үзем инде шулай итеп эшләнгән инде. Әйе. Аңлашылды, ярый бу. Продюсер темасы тагы без аңа директне тиеп киттек, әйме бу инде сезнең калган фильмнарда, сериалларда дип әйтим инде. Хәтирә булып инде кала, ул инде булган эш шуңа күрә калмыйча булмый. Гомумән алганда шуны әйтәсем килә. Мин гомумән рәхмәтлемен менә. Әлбәттә. Эшләгән эшкә минем янда шул вакытта минем янда булган кешеләргә ул теге
менә мин үпкәләдем, бүтән карамыйм, сөйләшмим түгел, теге һәрбер кешедә юлында, кешенең юлында булган ул ситуациялар ул булай гына түгел. Килгән кешеләр нәрсәгәдер өйрәтә, начарында күрсәтә, яхшысында. Шуңа күрә Аллаһка шөкер бүгенге көндә барысы да яхшы. Шул булганнарны, якты хатирәләрне, якты булмаган хатирәләрне ничек тә булса елмаеп кына искә алырлык. Шуңа күрә тагын бер тапкыр әйтәсем килә. Бүгенге көндә янымда булган кешеләргә зур рәхмәт, чөнки чынлап та безне кеше буларак якын тирәдә булган кешеләр күп формалаштыра, үстерә. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Бүгенге көндә мин бәхетле. Син безгә килгәченнән шундый рәхәт булып китте. Минем әле сине җибәрәсем килми. Минем синең белән бер уен уйнасым килә. Безнең сорауларыбыз бетте, син дөрес җавап бирдең. Дөреслеккә гамәлгә күчмибез, ләкин бер уеным бар. Блиц рәвешендә тиз генә җавап бирергә кирәк. Беренче балачак крашың кем иде? Юк иде. Юк иде. Беркем дә тыңламыйдыр. Карамыйдыр. Әлегә дә баягы Джастин Биберга кергән кебек басылган инде ул күп җырчыларга. Аңлашылды? Булсын Джастин Бибер. Булсын гына. Нинди сәер ысул белән акча эшләгәнең бар? Бәлки балачакта. Балачакта элек бит инде теге суган сөенчек дип аталам сездә. Әти-әниләр аладыр сатып сөенчек. Сөенчек сатып алгач, инде вакыты җиткәч, утыртырга чыгабыз бакчага. Мин инде ничәнче класс булган микән? 2нче класс булган микән? Бездән сорый, мин бу хатирәне бик истә. Бездән сорыйлар, әти-әниләрегез берәрсе сөенчек сатмыймы дип. Мин инде узак уйлап тормадым, сата димен. Ничәм өйдә бар бит. Алып киләсеңме дип, мин алып киләм. Мин беләм бит аны кайда икән. Алдым да шуны пакеты белән. Класс җитәкчесенә алып килдем. Ничәсем ди? Белмим. Акчасын бирделәр. Онытылды бу ситуация. Сөенчек суган утыртыра вакыт җитте. Әти-әни изли. Юк. Әти-әнидән сорый, әтидән сорый, кая куйдың? Бүтән өйне карап чыктылар, юк. Аннары инде теге эзләнә торгач миннән сорый башладылар. Мин әйттем, саттым дип. Теге кем белгән сатырга ярамаган. Шалтыратылар класс җитәкчесенә. Айдар шул вакытта, дип алып килде, сез бирмәдегезме ди. Юк ди. Шулай итеп мин кичкенә вакытта әти-әниләр кашандыр үзләре үз акчасына сатып алган сөйчекне перепродал. Бик шәп коммерсант чыгар миннән. Дөрестән дә син алайда гаиләгә акча алып килдең. Ул ягы да бар. Гаиләгә акча алып килмәдем, ул акчаны бит инде мин үзем шуны тәмтемнәр алдым. Үзеңә. Әлбәттә. Яшь үсмер чагыңда эшләгән иң радикаль нәрсә ул? Менә ул яшь үсмерлек бит инде ул, анда гормоннар кайный, инде шулай итеп. Нәрсәдер эшлисе килә. Минем әти белән гормоннарны кайнатып булмый анда. Булмадымы? Шыбырт кына, ничек кына? Алар гаиләдә 6 малай 2 кыз. Шуңа күрә элекке заманда ул бит инде ул хәзерге вакытта теге балалар белән ашамыйсыңмы дигән нәрсә юк. Эффектив кенә. Алай түгел, анда бит инде 2 апасы бар аның. Шушы 2 апасы 6 малайны инде тәрбияләгән. Анда тәрбиядә түгел, инде шунда тышка чыгып китәләр дә, шунда сугышып, кайнашып, эшләп, маташып үзләре үсә. Мин бер бала булгач, мин инде өйдә кызы да булдым, малай да булдым. Теге идәндә йөрдем, тавык ашарга пешердем, тышта да эшләдем. Әти карап куя иде дә инде булды. Анда кырыйга ките дигән нәрсәнең уе да булмагандыр инде. Былай уйлаганда нәрсә кейс аны начарлык. Начарлыкта түгел инде ул менә кагыйдәдән чыккан нәрсә булырга мөмкин. Кагыйдәдән чыккан безнең шестерка машинасы бар иде. Әти минем мәктәптә эшләде. Мин мәктәптән кайттым да ничәнче класста икән хәтерләмим. Әти киткәнен күрдем бит инде. Әти эшкә киткәч, без бит инде беләбез, кичке 5-6-да кайтасың. Ул китүгә
ул жыя берейди. Әйе. Чөнки мәктәп янындагына. Мин бер дус малай шалтыратты да тимер бар ди. Илек бит инде ялында үйләр салалар, стройка. Әйе. Шунда тимер бар, без карап кайттык, тәйдә барып алабыз ди. Безнең машина юк, тәйдә синең машина белән. Мин теге шестерканы озак уйламыйча капканы ачып калдырдым да, шестерка отырдык та киттек, тимер алдык. Аны тапшырдык, акчасын алдык. 1 сәгать ярым узгандыр инде вакыт. Әйе. Минем бит провода юк. Теге бала чага бит инде. Юлда нәрсә генә булмаска мөмкин. Кайтканым әти капкалында басып тора. Эртерәк кайткан получается. Ул барып кына килгәндер инде. Әйе. Аңладым инде, теге как раз эшләргә чыкканы. Бер кирзовый теге белән бер шоп итеп бер итте дә шуннан соң болгарка тоттырды. Мин теге дурак малай җәй буе теге шестерканы болгарка белән кистем. Ул Тураклап йөри торганы ул. Ул курыккандыр инде. Кая бардың дигәч, мин тимер завайттым дидем инде. Сиңа типа тимер кирәкме? И менә шул шестерканы болгарка белән җәй буе бер кая да чыкмадым, бер ужас. Менә сиңа дәрес булган инде бу. Анда аны сөйләп кенә алмый, тегеннән моннан. Но тимергә бәлки акчасы күбрәк чыккандыр инде. Тимер күбрәк. Сатсаң әйбәтрәк булыр. Машина целиком сатсаң, әйме? Минем әти шундый кеше, ул теге әйтеп аңлатмый, ул күрсәтеп Әйе. Күрсәтеп дәрес бирә. Миңа шундый дәреслек булды тормышымда. Бүтән ул машинаны аласы да, анда машина калмаган инде алырга. Үскәчрәк булды инде безнең девятка бар иде. Әйе. Ансын турамадың инде, кисмәдең. Ансын юк инде, анда 8-дә микән 9-да укыганда аладыр инде, анда үзе бирәдер уже машина. Ул инде сорап инде ансын. Магазинга барып килгәндә шунда да бу җитә. Мин гомумән алганда 11-нче класста менә иң бәләкәй кеше иде. Аннары мин. Мин нык бәләкәй идем. Һәм утырганда аска 2 мендәр куеп, әлбәттә аяк җитми. Аяк җитәргә кирәк, әйе. Шулай итеп йөри идем. Йокыга китә алмасаң нәрсә эшлисең? Хәзерге вакытта мин интервьюлар карыйм. Шулай кабызып куям да. Элегрәк телевизор кабызайдым. Хәзер телевизор караган юк. Сиңа тавыш кирәкме йоклап китер өчен? Әйе. Тавыш ул менә мондай кеше сөйләшеп йөргән тавыш түгел. Мин гомумән алганда тавышка менә төнне шулай әйтсәме уянам. Әйе. Менә нәрсәдер куйра кирәк. Телефонда яки планшетта, компьютердан соң. Ярый, аңладым. Һәм иң соңгысы телефон кенәгәңдә, менә бу контакты дигән нәрсә бар бит инде. Иң популяр кешенең номеры ул кемнеке? Казакстанның элекке министр оборонасының телефон номеры бар. Без аралашабыз. Ул гына түгел инде, анда круг юбилейларына барыштырам мин. Теге алар нык гади кеше, нык рәхәт кешеләр. Алар татар җырларын яраталар, халык җырларын яраталар. Без бергә җырлыйбыз. Ничек син ул кругка, ничек син ул түгәрәккә килеп? Ходай насыйп итте инде, ничек тә булса шулай килеп эләктем. Швейцарияга да барган бар менә, алар белән бардым мин. Әйе, мин ул кружокларны карадым. Швейцариядә булдың син, Франциядә булдың син, әйме, Куршавелдә. Менә Франциядә бит не Куршавел. Әйе. Франция була мәлу. Не суть ансы. Булсын. Алар белән теге сәнгатьне яраткач шулай итеп аралашып киттек тә, шулай итеп бүгенге көнгә кадәр аралашабыз. Синең тагын бер серле ягың бар икәнен аңлашылды хәзер. Менә ничек инде, как министр обороны Казахстаннан әле. Кызык шундай. Нормально. Ул былай әйткәндә бийек, чынлап та. Әлбәттә, әйе, ул башка сыймаслык нәрсә. Икенче яктан караганда шундай гади, шундай рәхәт татар җанлы кешеләр. Татар җырларын, татар сәнгатен сөйгән, халык җырларын яраткан. Менә минем өчен Казакстанга барып, яки бүтән чит илләргә барып, үзеңнең яраткан телеңдә, сөйләшкән телеңдә, үзебезнең яраткан милли җырларыбызны бүтән чит ил кешеләренә таныту һәм аларга ишеттерү минем өчен бу бик зур дәрәҗә һәм мин моның белән бик горурланам. Әлбәттә.
Безнең тапшыруыбыз ахырына якынлаша. Синең килүең өчен бик зур рәхмәт инде. Вакыт табып килүеңә бик зур рәхмәт. Теге әйтеп узыйм инде. Әйе. Сезгә рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Килде, китте дигән менә тапшыру оештыргансыз. Әйе. Рәхмәт, бик зур Шаян ТВ-га рәхмәт. Әйе, Шаян ТВ-га рәхмәт. Бүген чакырганыгыз өчен. Бергә бик тә матур тапшыру Әйе. Рәхмәт. оештырдык дисәм инде теге. Сез Әйе, булмасагыз, шундый мин рәхәт булмасам, булды. мин Әйе. килмәсәм, бәлки бүтән кешене чакырырсыз. Шуңа күрә чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Килсеннәр, китсеннәр. Әйе, Әмма дөрес. ләкин тапшыруыгыз һәр вакытта да калсын. Рәхмәт Шундый булсын. якты булсын, матур булсын, гади булсын, рәхәт булсын. Амин, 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 амин. Минем сиңа бер кичкенә генә бүләгем бар. Матур кәнәфиләргә утырып синең белән әңгәмә алып бардык. Әйе. Менә әлеге кәнәфигә карап безнең тапшыруыбызны исеңә алырсың дигән теләктә калабыз. Рәхмәт сиңа килә. Рәхмәт сезгә. Дуслар, сез безнең Шаян ТВ социаль челтәрләренә язылырга онытмагыз, лайклар куйгыз һәм комментарийлар языгыз. Без барысын күреп барабыз. Ә безгә бүген ут кеше, спортчы кеше, шәп татар җырчысы Айдар Ракипов килде һәм китте. Сау булыгыз.